Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда Үзәхәм автозавод районары хәрби комиссариаты бинасында ремонт үткәрелә, эшләр нинди этапта бара. Синоптиклар тагын исселек вәгъдә итә, атна ахырында нинди һава торышы көтелә. Ике атна инде шәһәр маршрутларында яңа автобуслар йөри. Өченче сонлы маршрут Хайр корпорациясы тукталышыннан башлана, соңгысы ит комбинаты тукталышы. Икенче сон астындагы автобус кире юнәлештә хәрәкәт итә. Безнең төшерү төркеме үз рейден үткәрде һәм автобус көткәндә тукталышта күпме вакыт сарыф ителүен ачыклады. Көтү вакыты озакка сузылмавын безгә тукталышта очраган 3нче маршрут пассажирлары раслады. Маршрут буенча газелькаларда йөри, әмма зур сыйдырылышлы автобусларда йөрү уңайлырак дип билгеләп үтте чаллылылар. Я газельку ждала, что подъехала, смотрю автобус, узнала маршрут, остановку, куда мне нужно, и села. Удобно, потому что маршрутки сокращены и долго ждать приходится. Да, удобно. А сейчас сколько ждали автобус? Автобус, минуту где-то. Большие лучшие автобусы, чем «Газели». Долго вам приходится их ждать? Я стою минуты 3, наверное. Автобуслар арасындагы ара уртача 12 минут тәшкил итә ди пассажирлар. Җәмәгать транспортында йөрү бәясе шул ук 30 сум. Яңа маршрут йөртүчеләре әйтүенчә, автобусларда пассажирлар әлегә аз. Пока что люди привыкают к маршруту, не знают многие, как мы ездим. Вроде как повесили уже на остановках маршрута, ну, пока что привыкают. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Икенче һәм 3нче санлы маршрутлар 20 августтан Притяжение микрорайоны ашада йөри башлаячак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзе, яңалыклар. Шолда Үзәхәм автозавод районары хәрби комиссариаты бинасында ремонт үткәрелә. Татарстанда мондый профильдәге барлыгы 13 объект яңартылачак. Эшләрнең гомуми бәясе ярты миллиард сум тәшкил итә. Төзекләндерү эшләре республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән үткәрелә. Шолда хәрби комиссариатында башкарылган эшләрнең сыйфатын Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да бәяләде. Үзәхәм автозавод хәрби комиссариатының 40 еллык эшчәнлеге чорында бирдә бер тапкыр да капиталь ремонт үткәрелмәгән. Бина ташланды хәлдә булган, әмма Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән проблеманы хәл итеп булды. 2000 квадратных метров полностью идет ремонт. Поменяли все окна. Зимой вот был такой момент, что было холодно, было. Поменяли все отопление. Все отопление поменяли все двери, во всех кабинетах сделали ремонт. Хәрби комиссариатны капиталь ремонтлауга барлыгы 42 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шолы хәрби комиссариаты бинасыннан тыш Татарстанда мондый профильдәге тагын 12 объект яңартылачак. На входе вот такая новелла, новшество. Посетители, призывники будут приходить и уже в одно окно общаться, и, может быть, дальше не нужно будет даже по кабинетам ходить. То есть это будет удобно и призывникам, и тем, кто приходит сюда, получить консультацию, оформить документы. В общем, сегодня убедилась, что деньги потраченные тратятся не зря. Эшләрне 1 сентябрьгә тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларның ата-аналарына өстәмә ял көннәре айга 4 көннән торган кечкенә генә отпуск ата-аналарга, опекуннарга һәм попечительләргә бирелә. Алар ул көннәрен инвалид баланы карауга багышлый ала. Ял көннәрен рәттән яки 1 ай эчендә алырга мөмкин, кулланылмаган көннәрне киләсе айга күчереп булмый. Ләкин сентябрьдан үзгәрешләр кертеләчәк. Сентябрь айына безнең үзгәрешләр керәчәк. Бу көннәрне файдаланмыйча, аларны җыеп, туплап, 24 көнгә кадәр кеше отпуск оештыру мөмкинлеге туачак әти-әниләргә. Бүгенге көнгә Яршалы шәһәре буенча 23 миллионнан артыграк акча түләнгән мондый гаиләләргә, әлбәттә, аны социаль фонд бүлеге түли. Шолда салкын кырылык булды. Бакчачылар һава торышы нәкъ шулай атыйлар. Аларның сүзләренчә, уңыш башта май аенда кыраулардан чак кына үлми кала. Аннары аномаль исселек башлана. Сакланып кала алган культуралар салкыннан да сынау узган. Безнең төшерү төркеме бакчачылар белән аралашты һәм аларны нәрсә борчуганын белде. Юрий Алексеев 45 еллык стажы булган бакчачы. Ирас сүзләренчә, бакчада күп еллар эшләү дәверендә туңудан аномаль исселеккә кадәр булган табигать уеннарын ул беренче тапкыр күрә. Шул ук вакытта явым-төшем дефициты. Әлбәттә, температура тибрәлеше уңышка бик нык тәэсир иткән. В этом году замерзла смородина. Во время цветения она
был сильный мороз, и все цветы отпали. У нас в поле картошка посажена, где не поливается дождем. Она вся не взошла, не растет. Вот первый дождь за 2 месяца. Hava торышының көйсізлігі яшілшә жилек жемішінің азырақ булуына гына түгел, әбәяләрінің дә үзгәруенә тәэсир иткән. Кызыл карлыган, крыжовник бәясе 50%-ка арткан, 6 дәнә кыярны 100 сумга, суган һәм укроп бәйләмен 50 сумга сатып алырга мөмкин. Бакчачылар әйтүенчә, яз һәм җәй бик коры булган. Шуннан соң кискен суыклар була, соңрак аларны аномаль эсселек алыштыра. Бакчачыларга кошлар да зыян китерә башлый. Чия yok, слива yok, olma da yazgına. Әтегелерін ошы дразы деген бір құш Викторияны, Малинаны да ошы, Корлығанды да ошады. Шиелер yok bu yıl, конечно. Mine öyle 5 litre korlagan jeyip kayttım. Edrek krıjovnik var. Bütünüsü ezez bulsa da bütünüsü var. Yılına küre жылы şılpa kızım. Olay zorlanmayız, bulay var burada. Беренгилер дә моторгына утырып килә, шәшкеләр аттылар инде менә. Бакчачылар әйтүенчә, мондый хәл 2010 елда да күзәтелмәгән. 13 ел элек аномаль эсселек кенә булган. Ә быел исә тискәре температура, кыраулар, салкын һава торышы, боз яулар өстәлде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Салкынча һәм яңгырлы берничә көннән соң термометр баганасы яңадан өскә күтәрелде. Күп кенә чаллылар 30 градуслы эсселекне көтеп тормыйча пляжга юл тоттылар. Атна ахырында Татарстанда нинди һава торышы көтелә? Айзилә Шаймөхәммәтова материалында. Эш көненә карамастан шәһәр пляжында ял итүчеләр бик күп. Алар әйтүенчә, август аена озак калмады һәм кояш астында кызыну мөмкинлеген кулдан ычкындырмаска кирәк. Погода радует. Дожди тоже надоели. Вот. Пришли, решили попробовать покататься. Радуемся после выходных прийти в будни. Очень хорошо. С ребенком. А не боитесь, что ребенок заболеет? Нет, мы столько не купаемся, чтобы заболеть. Так что не первый раз, у нас все нормально. Замечательная погода. Мы вообще гости у вас. У нас так вообще сейчас холодно. Так что погодка радует. Можно покупаться, можно по пляжу ходить с внучкой. Да? Так что все отлично. Чаллы халкына ял итү өчен бигрәк тә балалар белән барганда рәсми пляжларны сайларга кирәклеген искәртәләр. Анда коткаручылар дежур торырга тиеш. У нас на сегодняшний день только 2 пляжа имеют официально разрешительные документы по нашей линии. Что-то находится в работе. Предостережение было направлено, поэтому я просил бы все-таки, это касается и тех, которые заявились. Ну и наш городской пляж тоже, к сожалению, пока не имеет разрешительных документов по нашей линии. Татарстанда атна ахырында эсселек көтелә. Синоптиклар фаразлавынча, якын көннәрдә республика территориясендә тотрыксыз һава торышы булачак. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар һәм яшен көтелә. 27 июля ночью температура воздуха опустится до 17-19 градусов, днем повысится до 29-31 градуса тепла. И 28 июля ночью ожидается 17-19 градусов тепла, а днем воздух прогреется до 31-33 градусов тепла. Эссе вакытта шәһәр халкына кояшта азрак вакыт үткәрергә һәм күбрәк су эчәргә, шулай ук баш киеме турында онытмаска киңәш итәләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Руслан Бакиров, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Капсулы для стирки Синергетик за 529 рублей. Казань-Экспресс. Продсклад «Победа». Колбаса солями миланская от Метцлер 169,90. Сосиски венские 400 грамм 129,90. Все нужное по низким ценам. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.